Bizim Алмаз белән танышып китү автобуста булды. 2 метрлык гәүдәдә сабый күңелен саклап калган бу җегеттән Рифат Зариповны рәхәтләнеп көлеп бардык юл буе. Ә башта мең төрле уй. Кара, мондый кешеләр була икән, ничек шундый ихлас булып калалды икән бу? Таныштык, очрашкалап та алдык. Ялганмады арырлар. Бираздан концертларында җырлый башладым. Минем өчен бу бары эш кенә иде. Ә Алмаз тарафыннан ниндидер җылы җилләр исә. Кара, бу чукынчык әкрен генә минем күңелне яуламакчы була түгелме дип тә уйлап алам. Бергә булырбыз дип башыма да китермим. Бер заман Алмаз белән башка кызларның сөйләшүеннән ачуым кабара башламасынмы? Үз-үземне танымыйм, тузынып йөрим. Кыскасы, мин баштан аяк гашыйк булдым. Аңлаштык, кавыштык. Әти-әнидән кулымны сорады. Тик бер кулы белән бирсә, икенче кулы белән ала икән күпләр. Май айында әтием китеп барды. Нәкъ шул мәлдә мин Алмазның дөньяда минем өчен бердәнбер һәм кабатланмас булуына инанганмындыр. Иң караңгы көннәремә кояш өлүе, кабат яшел матурлыгын күрергә өйрәтүе. Кайгыга шуңган чакта миңа гына түгел, әнием белән апама да терәк булу өчен соңгы сулышкача рәхмәтле мин аңа. Бүген без бергә. Бүген безнең араларны мәңгегә дип ялганган көнебез. Алмазым, синдәйләр башка юк. Һәм минем дөньядагы иң зур бәхетем